Поехали. Башlayın da. Rayaz Fasıkov'un dışında Rex isimli Немиш. Ты что такой сидишь? Rayaz Fasıkov'un дачасында Rex isimli Немиш. Что за Немич? Что там за... Немец. Немец? Немич. Блин, стоп! Rayaz Fasıkov'un Немиш. Тыма каналына бик зур рахмет. TMTV. Тыма программасына TMTV каналына. Тыма каналына TMTV. Тыма программасына TMTV каналына. Тыма программасына TMTV каналына менә Җайбыз, әлбәттә. Җайбыз яңа шакыру өчен чыннан да рәхмәт. Безне тыңлап яшәдергә, заваза киштем. Заваза киштем. Атаган бер коллекцияда бер нәрсә җыясың үзең. Менә әле генә Төркиядән, Төркиядән. Тирләм. Галиб Камал Оранин Нуриев, чөнки бик тез. Иң беренче бүтән тамашачыларга әйтәсем килә, татар эстрадасы көннән-көн үсә, яңара. Безнең яңадан яңа йолдызлар барлыкка килә һәм юк андый Эссе Альбина Апанаева, Тимур Тимаев. Фирдус Тимаев, монда фотография башына. Реалга туры килсен өчен пирожок с гитарой дип язып куясыз. Реалга туры килсен өчен пирожок с гитарой. Реалга туры килсен өчен Зачем так быстро фигачишь? Реалга туры килсен өчен Бу атнада кулыма Барс Медиа продюсерлык үзәге чыгарган берничә альбом килеп эләкте. Беренчесе бүләк. Тик монда катнашу өчен. Мондаймы? Байон төркеме Бибош дип аталган җырлары белән. Байон төркеме. 2 ишәектән